Республиканың күпшілік районларында сабан культуралары уңышын урып жиялар. Сарман районында урақта жерлі аграр кіллиет студентлары да қатнаша. Яңа оқу йылы башланган шук, алар жетіштіру практикасын узалар. Қырларда механикалаштыру негізләрін үйренелер. Еш комбайнчылар белән хәбәрчебездә аралашып кайтты. 700 гектардагы уку тәҗрибә кырында жанлылык. Биредә һәр студентка техник-механик курсын яхшы итеп үзләштерү өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Студентлар төрле авыл хуҗалыгы машиналарын, комбайнны иярли, кырда практик күнекмәләр ала. Хәзерге вакытта без менә язгы бодай уңышын алабыз. Уңышын алган вакытта без инде һәр елдагыча инде үзебезнең студентларны вождение үтәргә чакырабыз, практически час. Һәрбер студентка каралган 6 сәгать график буенча безләрне чакырабыз. Хәтта алар каникулда булса да, ни өчен каникул вакытында чакырабыз? Беренчедән инде бу экономия ГСМга, икенчедән инде кышкы чорда хранение куелган комбайнны алып торганчы, алар һәр вакытта бик теләп килеп үтәләр вождениеларын. Айнур Гафуров белән Данил Галимов әзер комбайнчылар инде күллиятны тәмамлап диплом аласылар гына калган. Аларны район хуҗалыкларында даими эшкә көтәләр. Өйрәтәләр ничек аңнарга нинди тавыш буенча нәрсәгә ватылды, кая ватылды, җиремәлү или окончательно ватылып чыкты. Шуны өйрәтәләр. Шул инде карап җиргә комбайн артыннан җиргә ничек дресте барага калмасын басуда дип бернидә сызыкта бүтән мотор итеп алынган булсын дип. Механизаторларга комбайннарның төрләрен генә белеп калмыйча, йөк машиналарында йөрергә, тракторларда басуларны стерергә дә өйрәнергә кирәк. Практика безнең бара әйбәт. Менә бүгенге көннәрдә җир эшкәртәбез. Комбайннар суктыра. Мин 150 та йөрим. Иртән килгәч башта паркка барабыз, паркта кул куябыз по технике безопасности. Шуннан соң тракторларны карыйбыз, бер барлап бетерәбез дә, аннан соң гына чыгып китәбез. Быелгы мул уңышка яшь комбайнчыларда остазлары да сөенә. Басуга чыкканчы нинди механизмнарны тикшерергә, нинди тизлек белән узара кирәклеген алдан ук билгелиләр. Безнең укучылар инде үзебезнең басуларда һәр вакыт язгы чәчүдән алып игеннәрне җыеп алуга хәтле барлык операцияларда катнашалар. Алар язгы чәчүдә дәгән чәчү вакытында дым каплау, аны катуклау да, җир эшкәртүдә катнашалар. Игеннәрне тәрбияләүдә ашлама лар көтүдә катнашалар. Киләчәктә алар үзләрен авыл хуҗалыгы өлкәсендә табарлар дип уйлыйбыз инде. Бу басуда студентлар һәр гектардан 40 центнердан артык ашлык үстергән. Тәҗрибәле игенчеләр көнләшерлек күрсәткеч. Сарман студентлары да яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14нче республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва итә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, аны республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты белән бергә уздыра. Җиңүчеләрнең исемнәре октябрь аенда игълан ителә. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Альберт Сафиуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы.